Яңалықлар вақты өз ішін башлап жіберді. Студияда Алсу Нұриева, исәнмісіз? Аномаль қызу хауа тұрышы ұзақ сақланыр ма? Шешулік жерлері, үсімліклер, урманнар не хәлдә? Рүстем Миңнеханов ауыл хуҗалыгы һәм азык-түлек министрлыгына тірлік азыгы буенча запасларны барларга кушты дип хәбәр итә Татар информ мәгълүмат агентлыгы. Татарстанда иссе һава торышы һәм корылык сәбәпле гадәттән тыш хәл режимын кертү 30 июньгә кадәр планлаштырылмый. Татарстан министрлар кабинетында узган гадәттән тыш хәлләр буенча комиссия утырышында шул хакта билгеле булды. Шундый хава торышы сакланса, гадәттән тыш хәл режимын кертәбез. 30 июнь көнне аны кертергә әзер булырга кирәк. Аномаль иссе хава торышы төрле тармакларга тискәре тәэсир итә. Беренче чиратта авыл хуҗалыгына дип сөйләде Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов. Ул авыл хуҗалыгы һәм азык-түлек министрлыгына терлек азыгы буенча запасларны барларга кушты. Аның өчен бер атна вакыт бирелә. Һәр хуҗалыкта, һәр җирлектә барысы да баланста булырга тиеш, диде президент. Татарстан гидрометеорология һәм әйләнә-тирә мөхитне күзәтү үзәге җитәкчесе Сергей Захаров бүгенге көндә кайбер районнарда янгын чыгу куркынычы 4-5 класска җитүен күрсәтте. Уртача температура нормадан 9 градуска югарырак. 3 көн дәвамында һава тымлылыгы 30%-тан кимрәк, температура 25 градустан югарырак булды. 27 июньгә кадәр югары температура сакланачак. Явым-төшем булмау бөртекле культураларның торышын начарайта дип сөйләде ул. Районнар гадәттән тыш хәл режимын игълан итү буенча карарны үзләре кабул итәчәк. Татарстан Республикасы авыл хуҗалыгы һәм азык-түлек министры Марат Җабаров инде 7-8 районда гадәттән тыш хәл режимын кертергә әзер булуын әйтте. Аномаль иссе һава торышыннан бакчачылар да интегә. Утыртылган яшелчә, җиләк-җимеш культуралары быел гадәттәгедән үзгә тәрбияне сорый. Алсу Әмирова дәвам итә. Быел җәй аеруча кызу коры килде. Кешеләр генә түгел, табигатькә дә авыр хәләт булды белгечләр. Корткычларга үрчер өчен бик яхшы шартлар туды. Җиләк-җимеш агач куаклары да алардан зыян күрә. Быел аеруча кырмыска теләйше корткычлар үрчеп рәхәт чигәләр. Телә үрчемәсен өчен бакчачылар гади һәм зарарсыз ысул тәкъдим итәләр. Телә белән көрәшер өчен без менә шундый копканнар ясый алабыз. Мондый копканны кибеттән дә сатып алып була, әзер копканны. Бу ловчий поезд дип атала. Үз кулларыгыз белән ясасагыз, малярный скотч белән ясарга була һәм малярный скотчка шушылай иттереп клей сылыйбыз. Мондый поездны куйганнан соң кырмыскалар өскә менә алмыйлар. Инде өстәге кырмыскалар алып менгән теляларны битерер өчен безгә төрле инсектицидлар белән обработка ясарга кирәк. Бу зарарсыз ысулны ел әйләнәсендә кулланып була. Әмма әгәр дә агачларның өстәге яфрак өлешләренә зарар күргән булса, химик препаратлар кулланмыйча чара юк. Актелит, фуфанон исемле препаратлар белән яфракларны сиптереп эшкәртергә мөмкин дип бакчачы Луиза Шакирова. Ләкин бу препаратларны кулланган вакытта әлеге агачлардан җиләк-җимешләрне бары 20 көннән соң ашарга була. Альтернатив ысул буларак көл белән эшкәртүне кулланып карарга була. Моның өчен 100 грамм көлне 10 литр суда булгатып сибәргә кирәк. Әлеге ысул зыянсыз, үсемлекләр өчен файдалы. Бирәктә кәбестә, кыяр, карлыган, слива агачлары көлле суны ярата дип бакчачы. Кызу вакытта үсемлекләр стресс кичермәсе өчен аларны иртәлек кичә җылы су белән коендырга киңәштәләр. Су тиешле күләмдә тамырга сиптерелергә тиеш. Алсу Әмирова, Рамил Базартинов, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Росприроднадзор Иделкамы төбәк ара идарәсе башкарма комитетының киңәшмәләр залында 2021 елның 1 яртылыгында хокук куллану практикасы нәтиҗәләре буенча фикер алышулар үткәрде. Фикер алышуда шәһәр һәм район башлыгы Тимур Нагыманов та катнашты. Чарада күтәрелгән актуаль мәсьәләләр хакында тулырак алдагы сюжетта. Росприроднадзор Иделкамы төбәк ара идарәсе 2021 елның 1 яртылыгында хокук куллану практикасы нәтиҗәләре буенча фикер алышулар, контроль һәм күзәтчелек эшчәнлеге реформасы өстенлекле дәүләт программасын гамәлгә ашыру кысаларында үтте. Анда Татарстан Республикасы, Марий Эл һәм Чуаш Республикасы хуҗалык итү субъектларына кагылышлы темалар каралды. Очрашуда катнашучыларны Әлмәт муниципаль районы башлыгы Тимур Нагыманов сәламләде. Ул әлмәтлеләр өчен экология темасының һәрчак актуаль булуын билгеләп үтте. Для нас тема экологии является одной из наиболее важных и актуальных. Если спросить у жителей Альметьевска, мы периодически такие опросы проводим, Альметьевского района, какие вопросы их волнуют. Конечно, у каждого они свои, где-то управляющая компания плохо работает, где-то, может быть,
там очередь детский сад волнует, но тема экологии, она, скажем так, актуальна практически для всех. Шара кысаларында Росприроднадзор Иделкама төбәк ара идарәсенең 2021 елның 1 ярты еллыгында контроль күзәтчелек эшчәнлеге, 2020 ел өчен экологик хисап кабул итү, әйләнә тирәлеккә тискәре йогынты өчен түләү турындагы декларацияләрдә закон бузуларны бетерү өчен чаралар турындагы эшләр каралды. При проведении плановой проверки соблюдения природоохранного законодательства АО «Альметьевск водоканал» зафиксировано превышение нормативов предельно допустимого сброса по нитрит ионов 11 раз, нефтепродуктов 6, общему железу, фосфат иону, взвешенном, меди. Юридическое должностное лицо привлечено к административной ответственности. Управлением произведен расчет. Общая сумма составила нанесенного вреда реке Мурат составила 5,5 миллионов рублей. Һәр катнашучыга 10 минут вакыт бирелде. Аннан соң сорау-җавап форматында фикер алыштылар. Компания ничего не скрывает, она открытая. Поэтому в реальном времени хотелось бы такую тоже наладить по принципу КЭРов, по принципу СДК. То есть это будет вдвойне нам оперативнее эту информацию и доводить, и потом, естественно, и локализовывать. Принято, например, давайте проработаем. Фикер алышулар эшкуарлык җәмәгатьчелеге белән эшләү, экологик күзәтчелек өлкәсендә халыкның грамоталылыгын арттыру, Росприроднадзор ачыклыгын үстерү буенча мәгълүмат сәясәтен гамәлгә ашыру максатларында үткәрелде. Хира Юнусова, Милена Валиева, Фальсафин, яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. 19 июньдә шәһәребездә шәһәрнең мәдәни мөхите иҗади проекты старт алды. Соңгы елларда үсеш алган бу проект әлмәтләрнең яраткан кич утыру чарасына әверелә бара. Узган еллар эчендә мәдәни мөхит проекты Әлмәт халкына һәм кунакларына бик күп якты һәм уңай эмоциялар бүләк итте. Проект Татнефть компаниясы инициативасы һәм ярдәме белән үткәрелә. Шәһәрнең мәдәни мөхите проекты кысаларында мәдәни күңел ачу программалары 26 июньнән башлап һәр шимбә көнне Яшьлек скверында, Сәламәтлек паркында, Габдулла Тукай исемендәге Үзәк балалар китапханәсе янындагы мәйданчыкта, Студентлар скверында, Шәй ишек алдында, Каракүз скверында, Әлмәт татар дәүләт драма театры каршындагы мәйданда үткәреләчәк. Проектның афишаларын күзәтеп бара аласыз. Мәдәни мөхит уздырыласы мәйданчыкларда көтеп калабыз. Фирай Юнусова, Дамир Корбанов, яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. Джаз тарихы 1910 елларда Америка Кушма Штатының көньягында башланып китә һәм алга киткән илләрдә тиз тарала. Үзенчәлекле стиль соңрак төрле якларның музыкаль үзенчәлекләре белән баетыла. 1920 елларда ук джаз иң популяр музыка төренә әйләнә. Ул безнең калабызда да популяр. Берничә ел рәттән Әлмәттә хәтта халыкара дәрәҗәдә булган фестивальдә үтә. Аны калабызда джазга мөкиббән булган иҗат әһелләре оештырды һәм ул Татнефть компаниясе тарафыннан хуплау тапты. Нефтьчеләр башкаласы Әлмәттә дә джаз сөючеләр байтак. Берләшеп джаз клубы оештырганнар. Узган елларда Татарстан нефтенең 60 елгы исемендәге шәһәр паркында Әлмәт джаз сөючеләре 7нче джаз фестиваленә җыелдылар. Башка еллардан аермалы буларак бу фестиваль быел җәй көне һәм ачык һавада узды. Как говорят, главное кайфовать. Иң мөһиме сәхнәдә кайф алырга. Ә мин джаз уйнаган вакытта нәкъ шулай кайф алам. Ул эстрада вокалыннан, академик вокалдан аерылып тора. Миңа бу жанр шуңа ошый да инде. Кич буе сәхнәдә Татарстан һәм Әлмәт шәһәренең иң яхшы джаз музыкантлары һәм коллективлары чыгыш ясады. 180 минутлык барган өзлексез концерт Әлмәт музыка күллияте студентлары чыгышлары белән бергә үрелеп барды. Джазга һәркемне үз юлы китергән. Я пошел. Мин татлы ризыклар ашарга яратам. 3нче сыйныфта укыганда әни берничә ай саксофонга йөрсәң кафега алып барам диде. Һәм мин ризалаштым. Шуңа күрә джаз мине үзе сайлады дип әйтергә яратам. Әлмәттә джаз фестивале гадәттә февраль аенда чакырылган кунаклар белән бергәлектә үтә торган булган. Ачык һавада узуы беренче тапкыр булса да, фестивальдән алган тәэсирләр кабатланмаслык. Но тем не менее, вот как-то Бүгенге фестивальдә катнашучылар нигездә Әлмәт джаз музыкантлары Шуакчалдан кызыклы коллективны чакырдык. Без Татнефть компаниясенә даими булышканнар өчен рәхмәтле. Алар безнең даими партнерлар. Асламиров, Рамиля Хамидуллина, Айдар Кабиров, яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. Республикабызда физик мөмкинлекләре чикле кешеләр өчен төрледән төрле чаралар оештырыла. Шул исәптән спортта да
Ознакайда узган бочи ярышлары шуның бір мисалы. Махсус хәбәрчебез Эльмира Шарифуллина тулырак. Шәһәрнең Чатыртау арена спорт сараенда уздырылган чарада республиканың шәһәр һәм районнарыннан килгән командалар катнашты. Чемпионатта барлыгы 50 уенчы көч сынашты. Барысы да зур тырышлык белән уйнадылар, җиңүгә омтылдылар. Шулар арасыннан жюри иң көчлеләрне генә сайлап алды. Азнакай спорт шәһәре. Без инде биредә беренче тапкыр гына катнашмыйбыз. Безне аңлаган өчен, ярдәм иткән өчен җитәкчеләргә зур рәхмәтемне җиткерәм. Мондый ярышлар гел булып тора икән. Әлмәт шәһәре мәсәлән, һәр квартал саен ярышка командаларны кабул итеп тора. Азнакай уенчылары бик актив булды. Команда составында 6 бала, 2 өлкән яшьтәге уенчы катнашты. Алар һәр вакыт алдынгылар рәтендә. Тренировки проходят у нас. Безнең тренировкалар биредә Чатыртау арена залында уза. Балалар бик талантлы һәм акыллы. Үз күрсәткечләренә ирешер өчен зур тырышлык күрсәтәләр. Мондый ярышларда һәр даим катнашып киләбез. Казан, Чирмешән, Түбән Кама, Балташ, Ярчаллы кебек шәһәрләрдә булганыбыз бар. Мондый ярышлар мөмкинлеге чикле гражданнарга алга таба яшәү өчен яңа көч, стимул бирә. Ә без аларга уңышлар телик. Эльмира Шарифуллина, Рөстәм Әкбәров, яңалыклар вакыты, Луш Әлмәт телекомпаниясе. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтажер Илдар Гимаев сезнең белән саубуллашабыз. Игътибарыгыз өчен рәхмәт.